Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Жар, моң, ана сөті білен кірген бишек жырлары. Яғымлы әнкейіңнің қойнында тибірәліп, изірәп йоқлауға не жите. Көзге көз қарашып, әнейіңнің жүрек түрінен шыққан жырларын ғұмырлікке көңіліңде сіңдіріп бару зур бәхетләрнең берседер. Әби бабаларыбыздан килгән борынгы керәшен киләре безнең күңелләрдә тирән эз калдыра. Күңел кылларын тибрәтеп чыккан кимыңнар гына тыңлаучының жүрәгенә барып җитәргә мөмкин. Туым җындызы фестиваленең һәр финалисты нәкъ шулай күк йөзендә якты йолдыз булып балкып чыкты. Дустым, без бүген нинди йолдызларны карарга дип килдек монда? Ничек нинди булсын инде? Туам жындызын карарга чыгырдым сине. Әйе, шул. Рождество кичендә, күк йөзендә иң якты йолдызлар калкып чыга дип сөйләгән иде әбием. Әйдә мин сиңа аларны бүген үзем күрсәтәм. Кара әнә, кара.
Hayırlı kеш qarindaşlar, arılarmısınız tuğanaylar? Туым Жұндызы фестивалінің 10 yıllık тарихында yüzlеген yıldızlar балқып шықты. Оларның көбісі қазіргі күнде жер мұң дүниясында өз ұрынын тұта. Кімдір Крәшіндерінің Бәрменшік дәулет фольклор ансамблінің солистлары арасында, кімдір Нәжіп Жиханов исеміндегі Қазан дәулет консерваториясында һәм Қазан дәулет мәдәниет институтының жер бойынша білімдерін арттыра. Кімдір Крәшіндерінің этник жырларын үйрене. Не белән генә шөгыльләнсәләр дә, Крәшін жырлары аларның тормышында һәр вакыт янәшә бара. Әлеге фестиваль ярдәмендә Татарстанда гына түгел, Башкортстанның Бакалы районында, Чиләбе өлкәсенең Гайбәт районнарында да балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр коллективлары калкып чыкты. Коллективлар республика, регионара конкурслардан тыш, бөтен Рәсәй һәм халыкара конкурсларында лауреат исемен яулыйлар. Хөрмәтле тамашачылар, Туым Жұндызы 2018 Крәшін җырларын яшь башкаручылар фестиваленең 10 еллык юбилей гала концертын башлыйбыз. Туым Жұндызы фестиваленең иң якты йолдызлары белән таныштыруны Тукай районыннан башлыйбыз. Сәхнәдә 2016 елның Туым Жұндызы фестивале беренче дәрәҗә лауреатлары бер туган казанцевлар, регионара һәм республика конкурс фестивале дипломанты Диана Чернова. Бөтен Рәсәй һәм халыкара конкурслар лауреаты Туым Жұндызы 2015 Крәшін җырларын яшь башкаручылар фестиваленең гран-при иясе Тукай районы Питрау үрнәк балалар фольклор ансамбле. Каршы алыгыз, дуслар, алкышларыгыз белән.
сүзге Күреп сөйләшергәлә шулай күп сүзеләр Күреп сөйләшергәлә шулай күп сүзеләр Birleşkenler sayın Sözüm orada Ayırışa canlarım şulay jarata Ayırışa canlarım şulay jarata İşe kollarını siberip dur Olma teger etsinler şulay oynarısın Olma teger etsinler şulay oynarısın Bu jırlarım onu sinişsin de tut Mine sağınğanlar da şulay jırlarsın Mine sağınğanlar da şulay jırlarsın Jırlarsın, jırlarsın, jırlarsın Hürmetli tuğanlar, bizning buunni alıştırırlık yaşlar kilgen. Bularga big zor rahmet.
Җиңүчеләребезне диплом һәм фестиваль билгесе белән бүләкләү өчен сәхнәгә Мамадыш районыннан 2008 елның керәшен шибәре Регина Павлова чакырыла. Бер туган казанцевлар. Диана Чернова. Петров фольклор ансамбле. Котлыйбыз сезне тагын бер кат. Бүләкләр сезнең өчен, алкышлар сезнең өчен. Әфәрин. Алкышлар тынмый, Диана Чернова. Һәм Петров фольклор ансамбле. Зур рәхмәт сезгә, алкышлар, рәхмәт. Сәхнәдә Татарстанның ат казанган артисты, Бәрмәнчек фольклор ансамбле солисты Оксана Дмитриева. Каршы алабыз. Аруларны сез кәрәндәшләр. Матур бәйрәмнәр белән сезне. Жырлашыйык талла, біз гүрләшиек, безнең татулыкны белсеннәр. Сандугач тайла сайрашыйык, бер туганда икән дейсеннәр. Сад бакчасы вакылмасы, керәшеннәр алтын алмасы. Сандугачлар булып сайрар әйем, өйнең алларында сад булса, жаннарымны биреләйем, жақын итеп өчен булса. Сад бакчасы вакылмасы, керәшеннәр алтын алмасы. Кара урманнарына чыккан чакта, таянырга терәклә тапмадым. Күпләр эзләп күп сорадым, сездән жақыннарны тапмадым. Сад бакчасы вакылмасы, керәшеннәр алтын алмасы. Чынлап та, инде бүген дә залда иң алтыннары гына җыелган. Шулай бергәлектә яшәргә язсын. Сад бакчасы вакылмасы, керәшеннәр алтын алмасы. Сад бакчасы вакылмасы, керәшеннәр алтын алмасы. Бик зур рәхмәт. Бәйрәмнәр белән, дуслар. Оксана Дмитриева, алкышларыгыз. 10 ел буена Туым җындызы фестивале йөзләгән, меңләгән йолдызларны кабызырга өлгергән. Һәр бер җындыз артында үз эшенә, керәшен мәдәниятенә, фольклорына мөкиббән киткән, җан атып, конкурсантлары өчен борчылып яшәгән остазлар тора. Һәм бүген без шундый остазларыбызны билгеләп үтәргә булдык. Котлау өчен сәхнәбезнең түренә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Татарстан Республикасының Халыклар дуслыгы йорты директоры Ирек Илдус улы Шәрипов чакырыла. Алкышлар белән аны көтәбез сәхнәгә. Ирек Илдус сөз сезгә. Арумысыз карындашлар, хәерле кичләр. Барыгызны да зур бәйрәм көннәре белән,
бу ел, бу бәйрәмнәрдән соң тормышыбызга бәрәкәтләр килсен, җайланып китсен, гаилә тормышларыбыз, эшләребез, балаларыбызның тормышы, укулары, илебездә тынычлык булсын. Шундый теләкләр тели торган көннәр барыбызга да барып ирешсен, бәрәкәтле матур еллар килсен һәммәбезгә дә. Без, әлбәттә, дуслар, туганнар, сөенәбез. Без менә бу Туым җындызы фестиваленең дә әле башлангыч көннәрендә хәтерләйбез. Аның бик тыйнак үткән чаклары да булды. Елдан-ел ул зурая. Татарстан Республикасында, илебездә һәрбер халыкның, һәрбер телнең кадерен белеп, яшәү гадәткә кирип бара. Һәм шунысы кызыклы һәм үзенчәлекле, республикабызда яшәүче халыкларны үстереп, аларны хөрмәт итеп, һәрберсенә шартлар тудырып, без халыкларыбызны таркатмыйбыз. Киресенчә, без аларны берләштерәбез, бер-беребезне хөрмәт итү, бер-беребезгә ихтирамлы караш, ул республиканы да көчәйтә, илебезне дә көчәйтә. Һәм бүген дә керәшен сәнгатенең үзенчәлекләрен, аның гаҗәеп матур сәнгать үрнәкләрен күреп, без бу сәнгатькә сокланабыз. Һәм шул ук вакытта бу безне таркатмый, без Татарстан Республикасында яшәүебезне дә онытмыйбыз бит. Россия халкы икәнен дә онытмый. Шуңа күрә менә шушы үзебез тапкан Татарстан юлын, хөрмәт юлын, аны киләчәктә дә сакларга кирәк әлбәттә. Мин сезгә Татарстан халыклары ассамблеясы советы җитәкчесе Фәрит Хәйруллович Мөхәммәтшинның иң җылы сүзләрен җиткерәм. Исполком рәисе Николай Михайлович Владимиров биредә. Мин сезгә Татарстан Республикасы мәдәният министры Айрат Миңнуллович Сибгатуллинның иң җылы котлау сүзләрен җиткерәм. Аның урынбасары Гүзәл Азатовна биредә. Мин сезгә Татарстан халыклар дуслыгы коллективының да иң җылы сүзләрен җиткерәм. Имин еллар килсен, һәммәбез дә матур итеп киләсе фестивальләрдә очрашырга язсын. Инде котлауларга күчәбез. Традицион сәнгатьне саклауда һәм үстерүдә зур өлеш керткән өчен Татарстан Республикасы мәдәният министры рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Кайнар алкышлар белән каршы алыгыз. Геннадий Михайлович Макаров, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе доценты. Туым җындызы, Рождественская звезда конкурс фестивале жюри рәисе. Виталий Васильевич Агапов, Ярчаллы керәшен оешмасы җитәкчесе, Туым җындызы, Рождественская звезда конкурсы фестивале жюри әгъзасы. Әлбәттә, фото. Лилия Илдусовна Сарварова, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе этномузыкология кафедрасы җитәкчесе. Туым җындызы, Рождественская звезда конкурс фестивале жюри әгъзасы. Алкышлар тынмый, дуслар. Петр Петрович Утяганов, Зәй районы, Сарсаз Баграж авылы, Сандугач керәшен балалары фольклор ансамбле сәнгать җитәкчесе. Нина Алексеевна Салимуллина, Алабуга шәһәре Акказ керәшен халык фольклор ансамбле аккомпаниаторы. Римма Валентиновна Тимирова, Сарман районы, Ләкә авылы, Айбагыр фольклор ансамбле җитәкчесе. Октябрина Федоровна Аюпова, Тукай муниципаль районы мәдәният бүлеге хезмәткәре. Җиңүчеләрне без котлыйбыз, остазларыбызны котлыйбыз. Людмила Даниловна Белоусова, Татарстан Республикасы керәшен иҗтимагый оешма башкарма комитеты җитәкчесе, Туым җындызы, Рождественская звезда конкурс фестивале аркомитет җитәкчесе. Рәхим итегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт, кайнар алкышлар безнең остазларыбызга. Сезнең алдыгызда Какай биюе белән Түбән Кама районы
Шешкәләр фольклор ансамбле сәхнәдә. Каршы алабыз, дуслар. Степан, Гришка, двигали немножко. Шешкәләр фольклор ансамбліне алқышлар. 2015 елдан башлап Туым Жындызы фестивалінде инструменталь ансамбль номинациясы кіртілі. Туым Жындызы 2015 бүтін Рәсей конкурс фестивалі лауреатын шақырабыз. Мариэл Республикасы Яшкар Ала шәһәрінен Хәзинә Гүсләшілер ансамблі. Рәхим Қаршы алабыз, еттігіз. дуслар, алқышлар білән. Sigen yollar
Hürmetli tamaşaçılar, әлеге җырның яңа яңгырашта, башка төрле яңгырашта тагын бер кат ишетерсез. Каршы алыгыз, кайнар алкышларыгыз белән Бөтен Россия һәм республика конкурслар лауреаты Лариса Горшунова. Лариса Горшунова, алкышларыгыз. Күрүгезчә, борынгы җырларыбызны, талантларыбыз төрлечә башкара. Яңа яңгыраш бирә, яңа сулыш бирә. Шулай бит? Без 2018 елның Туым җындызы күгендә балкыган йолдызлар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сәхнәдә Казан дәүләт мәдәният институтының Җомга көн фольклор ансамбле җитәкчесе Алсу Енекеева. Каршы алабыз.
Жұмға күн фольклор ансамблі. Алқышларығыз. Егітлер қызлар кетмей тұрығыз. Һәм біз қобаттан сәхнеге шешкелер фольклор ансамблін шақырабыз. Қойнар алқышларығыз астында. Шылайық Хәзине гүсләшілер ансамблін һәм Лариса Горшунованы да шақырабыз. Җиңүчеләребезне диплом һәм фестиваль билгесе белән бүләкләү өчен сәхнәгә Чиләбе өлкәсе Ныгайбәк районыннан 2015 елның көрәшен шибәре Юлия Савельева чакырыла. Шешкелер фольклор ансамблі. Безнең котлаулар һәм алкышлар. Шешкелер фольклор ансамблі. Хәзинә гүсләшеләр ансамблі. Лариса Горшунова. Һәм әлбәттә Җомга көн фольклор ансамблі. Бик зур рәхмәт сезгә, әлеге алкышлар да сезгә рәхмәт. Туым җындызы фестивале керәшен җырларын яшь башкаручыларны барлап кына калмый. Аларга алга табада иҗат юлында нык адымнар ясарга ярдәм итә. Кемнедер укырга кертә, кемгәдер җырлау синеке түгел, дустым, дип аңа дөрес юлны күрсәтә, анысы да кирәк. Ә кемгәдер җыр дөньясына путевканы да тапшыра. Кемгә шулай дөрес юлны күрсәтергә булдың соң син, Венера? Анысын миңа кадәр күрсәткәннәр инде, Борис. Менә әле кайчандыр, әле 2009 елда Туым җындызы фестиваленең дипломанты булып йөргән җегет, инде хәзер Татарстанның ат казанган артисты дигән горур исемне йөртә. Кем дип уйлыйсыз аны, дуслар? Вадим Захаров, каршы алыгыз. Иңнәріңні басса ауырлық, күшің бітсе алға барырлық. Кирәксінмә шит ятлар иңе, тірәк итсин бары үстіңің. Язмыш илләрінде сығылсан, ялғыш қына абынып йығылсан. Қол сузма син өткен кеткенге, Ышан бары ömür itkenge. Yazmış illerinde sığılsan, Yalgış kına abınıp yığılsan. Kul suzma sin ötken kitkenge, Ышан bары ömür itkenge. Александр Дайпагрумчылай. Яшьләр килсә әгәр күзеңә, ышанышың бетсә үзеңә, бушатма күңелең ятларга, үз тиңең әйбәт сер сакларга. Язмыш илләрендә сыгылсан, ялгыш кына абынып йығылсан. Кул сузма син үткән киткәнгә, Ышан бары ömür itkenge. Yazmış illerinde sığılsan, Yalgış kına abınıp yığılsan. Kul suzma sin ötken kitkenge, Ышан bары ömür itkenge. Barası yolların butalsa, yüreğinde yalkın utalsa, yoldaş itme hatta dostlarım, yeneşende bulsun öz yarım. Yazmış dillerinde sığılsa, yalgış kına abınıp yığılsa,
Kulsuzma seni ötken gitkenge Işan barı ömür itkenge Yazmış illerinde sığılsan Yar rışkına ağınıp yığılsan Kulsuzma seni ötken gitkenge Işan barı ömür itkenge Kulsuzma seni ötken gitkenge Işan barı ömür itkenge Işan barı ömür itkenge Turmuş ittaşlarımız nasipkarlar gil yanaşa bolsun. Barıgısına beyram bilen, Яңа yıllar bilen, Rождество bilen, şuşunday matur şır beyrami bilen. Kuanışlı imin matur yıllar bolsun. Kulsuzma seni ötken gitkenge Işan barı ömür itkenge Татарстанның ат казанган артисты Вадим Рахмат. Захаров. Қаралы Борис, нешік мұңлы итеп жырлыйлар, шулай бе дуслар? Искиткіш мұңлы. Соң, әлбәтте, бұл бит Ольга Бачкова. Мұнысы Ангелина түгілмісің? Шынында өткен елні бар тамашашыны таң қалдырушы, шушы қыз болды бит инде. Хатırlыйсыз ма, дуслар? Жай күні жюри Әлбәтте, әлі бұл балаларны Петровында. танысың ма? Таныйм әлбәтте. Жай күні жюри Петровында қатнаштылар бит бұлар. Бұл бәрменшік қызлары түгілмісің? Регина бұл? Регина. Аларға да қойнар алқышлар. Туым жындысы 2012 конкурс фестивалі лауреаты. 2008 елның Крешін шебері. Крешіндердің бәрменшік дәулет фольклор ансамблі солисткасы. Регина Павлова. Сәхнәдә Мамадыш районынан келген жындызлар. Бүттін Рәсәй һәм Республика телевизион конкурслар лауреаты 2012 елның Крешін шебері. Туым жындызы 2012 фестиваль лауреаты Ольга Бачкова. Алқышлар тынмы, регионара һәм республика фестивальләре лауреаты. Туым жындысы 2017 Крешін жыруларының еш башқарушылар фестивалінің гран-приясы. Тәңкәләр балалар фольклор ансамблі. Туым жындызы 2017 фестиваль лауреаты Салганова Ангелина. Рәхим итегез. Сәхнә сезнікі. Урманларға керсең ағашлар
қалам, сіздің үшін үзілгеніме, сіздің үшін үзілгеніме. Урманларға керсең сызғырып кет, шауламаған ағаш қалмасын. Қош жерлерде ерсең жақшы болық, сықланмаған кіші қалмасын. Сықланмаған кіші қалмасын. Урманларға керсең ағашларының кекересін кесме түзін кис. Келгені де бірге жиылышы болам
Шушылай утыру бізге жұваныш. Шушылай утыру бізге жұваныш.
Җиңүчеләребезне диплом һәм фестиваль билгесе белән бүләкләү өчен сәхнәбезгә Мамадыш районыннан 2005 елның көрәшен шибәре Светлана Максимова чакырылды. Ангелина Салганова. Җиңүчебез Ангелина Салганова, алкышлар. Ольга Бачкова бүләкләнә шулай ук. Яшь сандугачларга алкышларны жәлләмибез, дуслар. Регина Павлова. Һәм Тәңкәләр фольклор ансамбле. Безнең кечкенә егет кызларыбызга алкышларыгыз. Зур рәхмәт сезгә. Алкышлар сезнең өчен. Рәхмәт, егетләр, кызлар. Без 2018 елның Туым җындызы фестивале йолдызларын кабызуыбызны дәвам итәбез. Һәм чираттагы җындызлар Алабуга районыннан. Сәхнәдә Акказ һәм Көмеш тәңкә ансамбльләре күп еллар Туым җындызы конкурс фестиваленең лауреат исемен яулап килгән Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятенең Айбагыр фольклор ансамбле каршы алабыз. Ezirledim bit menə şu qızıl kukeylerini. Eydeli canşıqlarımızga salıp koyayım eli. Mene. Eydigiz kukeyni kabarabız. Eydigiz.
Җиңүчеләребезне диплом һәм фестиваль билгесе белән бүләкләү өчен сәхнәбезгә Алабуга районыннан 2017 елның көрәшен шибәре Екатерина Максимованы чакырабыз. Ак каз һәм көмеш тәңкә фольклор ансамбльләре. Ак каз һәм көмеш тәңкә фольклор ансамбльләрен котлыйбыз, алкышлыйбыз, дуслар. Алкышлар тынмый, Айбагыр фольклор ансамбле. Бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт сезгә. Алкышлар белән озатабыз безнең җиңүчеләребезне. Бәйрәмебезне дәвам итә Алабуга мәдәният һәм сәнгать колледжының Айбагыр фольклор ансамбльінің экс-солисты, Казан дәүләт консерваториясы студенты, татар эстрадасында балкып килүче яшь йылдыз Алинә Әхмәтшина Майорова. Каршы алабыз. Арулармысыз, карындашлар, хәерле кич, җырлап алабызмы? Жыйылган күнебездә, елмаю йөзебездә, әтиәнни утырасыз, ям биреп түребездә. Рәхмәт әтиәнни дибез, туган җанлы итеп безне үстергәннәрегезгә. Әйе шул, шулай шул, үстергәннәрегезгә. Әйе шул, шулай шул, үстергәннәрегезгә. Кыйында чыдамнарбыз, кайгыда сыналганбыз. Һәрберебез туган өчен үләрлек туганнарбыз. Апа сиңел энне абый берсеннән берсе шәп җаный. Кая куйсаң да ярай. Әйе шул, шулай шул, кая куйсаң да ярай. Әйе шул, шулай шул, кая куйсаң да ярай. Әйе шул, шулай шул, кая куйсаң да ярай. Ят гаилә балалары кушылышып киткәнбез, кушылышып киткәнбез дә туганлашып беткәнбез. Җисне җиңге килен киеп бергә гомер үтә, туганлашып беткәнбез. Әйе шул, шулай шул, туганлашып беткәнбез. Әйе шул, шулай шул, туганлашып беткәнбез. Түгәрәк бәхетләр булсын, түгәрәк өстәлләрдәй. Ким хур булмыйк башкалардан, булыйк әллә кемнәрдәй. Күрше керә, дус иш күрә, дус дошман араларында, булыйк әллә кемнәрдәй. Әйе шул, шулай шул, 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 булыйк әллә кемнәрдәй. Булыйк әллә кемнәрдәй. Булыйк әллә кемнәрдәй. Алинә Әхмәтшина Майорова, алкышларыгыз.
Хәзер сәхнәбезнең түренә бик теләп Зәй районнан килгән җиңдызларны чакырабыз. Бөтен Рәсәй һәм халыкара конкурслар лауреаты, Сандугач Крәшен балалар фольклор ансамбле. Сарсас сандугачлары Крәшен балалар фольклор триосы. Рәхим итегез. Әгез әле кайнар алкышлар белән каршы алыйк. Әйдәгез әле бергәләп җырлап алыйк әле.
Жырласақ шушы көйлерге, қолыры соғынып сөйлерге. Жырласақ шушы көйлерге, қолыр соғынып сөйлерге. Жырласақ шушы көйлерге, қолыр соғынып сөйлерге. Жырласақ шушы көйлерге, қолыр соғынып сөйлерге. Зей районынан келген жындызларыбызға алқышлар. Жеңушілерімізді диплом һәм фестиваль белгісі біле бүләкләу үшін сәхнәбізге Пятницкий исемендәге хорның экс-солисты, 2015 елның керәшен шибәре, җырчы Марина Карпова чакырыла. Сандуғаш фольклор ансамблі. Сандуғаш фольклор ансамблін құтлыйбыз, алқышлыйбыз. Шылайық Сарса сандуғашлары триосын құтлыйбыз. Бик зур рәхмәт сезгә, кайнар алкышлар. Бәйрәмебезне дәвам итә Марина Карпова. Кадерлі қарындашлар, сегодня, хоть и награждал я Заинский район, представляю я целую республику. Республику Башкортостан, мой родной Бакалинский район. Вкратце хочу подвести к песне. В каждой семье есть традиции. В нашей семье традицией было в Рождество ехать к бабушке. Это был ее день рождения. И вот 7 ее детей, 16 внуков, зятья, сынохи, правнуки должны были все отбросить свои дела. И 7 января кунакка әбиге. Бабушка была первой певунья на деревне, сегодня я спою ее песню. Я, конечно, попытаюсь спеть так, как пела она, донести каждое слово памяти моей дорогой и любимой бабушке посвящается. Girsen sızğırır, silkinmegen ağaç olmasın. Şiirlerde жүрсең жыр яхшысы, sıxlanmagan kişi olmasın. Şiirlerde жүрсең жыр яхшысы, sıxlanmagan kişi olmasın. Küpür boş kayları yeşil şiren, toptatası kilmi otlarına. Eşlerimden dışlarım utları jonna, sizde resim kilmi otlarına. Eşlerimden dışlarım utları jonna, sizde resim kilmi otlarına. Ile kuramları tuğay, turgayım da soyray bir turgay. İrtesinde soyray kişilerinde, sorgayıplar ulsin di buğay. İrtesinde soyray kişilerinde, sağınıplar ulsin di buğay. Alaylarda iken bu dönce, balaylarda iken bu dönce, kadirlerini belip ketkenlerge,
Сәфрәлләрдә икән бу дөнья. Бер алманы бишкә ай бүләйек, беребез өчен беребез үләйек. Бер алманы бишкә ай бүләйек, беребез өчен беребез үләйек. Настоящий крашен бугач, сәхнәдән киткәндә дә җырлап китәмен. Рождественская. В Иерусалиме рано зазвонили, радуйся, ой, радуйся, земле, развеселый Божий Сын, Марина Карпова. Афарин, Марина. Көк өстендә жақты жындыз нур сирпеп балқый. Христосның туған күнендә пәриштә көйли. Жир өстеннән ұшып бара, жыруын жырлый. Киң ашыгыз капкагызны, улы бәйрәм жактырсын. Киң ашыгыз ишекләрне, жақты бәйрәм балкысын. Кадерле карындашлар, Туым жындызы фестивален оештыручыларны һәм аның үсешенә зур өлеш кертүчеләрне билгеләп үтми мөмкин түгел. Котлау өчен сәхнәбезнең түренә Татарстан Республикасы Крәшен иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Иван Михайлович Егоров чакырыла. Туым жындызы фестивален үстерүдә Рәхмәт итегез сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, фестиваль кунаклары, карындашлар. 10 ел сизелмичә дә үтеп китте. Шушы еллар эчендә күпме йолдызларыбыз үсеп чыкты. Күпме коллективлар оешты. Бүген, наверное, аларны сез үз күзегез белән күрдегез. Безнең балаларыбыз, яшьләребез республиканың сәхнәләрен яулыйлар. Күп кенә коллективлар уже Рәсәй төбәкләрендә сәхнәләрдә чыгыш ясыйлар. Шушы фестивалебезнең башында торган Пермәчек ансамбле дөнья гизә дип әйтик. Төрле илләрдә чыгышлар ясый. Минем шушы фестивальне күтәреп алган, ярдәм күрсәткән Мәдәният министрлыгына, район башлыкларына, балаларыбызны, яшьләребезне Биләр белән эшләүче остазларга, укытучыларыбызга, урындагы Крәшен оешмаларына зур рәхмәтебезне әйтик. Барысына да яңа еллар белән, Рождество бәйрәмнәре белән безнең балаларыбызга, яшьләребезгә яңа үрләр, уңышлар телик. Яңа еллар безгә
оңышлар, саулық, жан тынычлығы, тән сахиятысы алып келсін. Һәм без бүләкләүгә күчәбез. Китми торыгыз, зинһар өчен. Туым Җондызы фестивален үстерүдә керткән өлешләре өчен Татарстан Республикасы Керәшен иҗтимагый оешмасы рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Кайнар алкышларыгыз астында Эльмира Вайфичевна Кашапова, Керәшеннәрнең Бермәнчек дәүләт фольклор ансамбле сәнгать җитәкчесе, Туым Җондызы Рождественская звезда конкурс фестивале режиссеры һәм жюри әгъзасы. Зур алкышлар! Бүгенге концертыбызның да режиссеры, алкышлыйбыз аны. Эльвира Фатиевна Камалова, Керәшеннәрнең Бермәнчек дәүләт фольклор ансамбле баш хормейстеры, Туым Җондызы Рождественская звезда конкурс фестивале жюри әгъзасы. Алкышлар тынмый. Лидия Алексеевна Ахметова, Казан федераль университеты профессоры, Сәлам студент фольклор коллективы җитәкчесе. Алкышлыйбыз аны һәм сәхнәбезгә чакырабыз. Людмила Николаевна Адамова, Тукай районы, Мәләкәс авылы, Петрау балалар фольклор ансамбле сәнгать җитәкчесе. Артур Владимирович Поляков, Керәшеннәрнең Бермәнчек дәүләт фольклор ансамбле директоры, Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре. Зур рәхмәт, кайнар алкышлар безнең оештыручыларыбызга. Бу кешеләрдән башка фестиваль дәвамлы булыр иде микән? Барыгыздан да яңалар белән, яңалар уңышлар алып келсеннәр. Байлык, саулык. Без русча әйтәбез инде, яңа еллар пускай богаче будет, добрее будет и удачливый будет. Рәхмәт бик зур сезгә. Бәйрәмебезне дәвам итәбез. 2013 елдан башлап Туым Җондызы фестиваленең беренче сайлап алу турлары зоналар буенча бүленеп үткәрелә башлады. Шушы ук елны Кайбыш районы үзенең иң беренче конкурсантларын жюри составына тәкъдим итте. 2013 елда Кайбыш районыннан бары тик 5-6 гына конкурсант көчен сынап карый. Тик аңа карамастан, алар жюри әгъзалары үз төбәгенең Керәшен җыр биюләре белән таң калдыра. Чыннан да, хәзерге вакытта Кайбыш районы иң көчле төбәкләрнең берсе булып тора. Үзенчәлекле җыр биюләре, этник костюмнар, сөйләм рәвеше, үз-үзләрен тотышы, барысы да әби бабалардан калган. 2015 елда һәрбер конкурсант диярлек беренче һәм икенче дәрәҗәдәге лауреат исеменә лаек булды. Сәхнәдә Кайбыш районыннан килгән җондызлар. Әйдәгез әле кайнар алкышлар белән аларны каршы алыйк. Бөтен Рәсәй һәм халыкара конкурслар лауреаты, Инешкәй, Яшь Сәүдияр һәм Багалма балалар фольклор ансамбльләре. Туым Җондызы конкурсы фестивале лауреатлары Никита Русов, Диана Леонтьева, Юлия Макарова. Şilek şilek jir jilek Şilek şilek jir jilek
Ай Аллам, кунакларым да келіп шидерге тиеш шиде қояғына шірилер екен, күрінмелер де өздері қоям екен болар. Ай Аллам. Исәнмесіз? Христос тіріліп тұрған. Шынап тіріліп тұрған. Әйді қызым келелі міндерге отыртым әлі өзіні. Бізде бит бірінші келген кішіні міндерге отырталар. Мына шулай. Жұмырғада берем әлі өзіні. Мейдем келген, меңа бір жырлап көрсәтін де. Мен бит өзім генә түгел, мен достарым белән килдем. Қоясын достарын шақыр әлі. Тіріліп тұрған. Шынап тіріліп тұрған барығызға да жұмырқайлашып чөгейм әлі. Мені есеплеп келгенсіз бе? Менә шулай. Әйдәгіз инде қазір өзі біздің қунақ жырында жырлап жіберек әлі. Әйдәгіз, әйдә. Шымыртағаш емшақла ай бегіле. Шымыртағаш емшақла ай бегіле. Мында келген жанарым ай сөйне. Мында келген жанарым ай сөйне. Şirileklerin ügleşe ya, şirileklerin ügleşe ya. Minem tüvet eylerim ay doleyinde. Minem tüvet eylerim ay doleyinde. Ay buldardı kızıslar. Bir dostum bir elde, bir bidem diyersin. Şabatağının tübe düşse, yalan ayak birsin. Eteşte de kikirik, tavukta da kikirik. Barımızda bir geçrakta sikirik dostlar bir balı gele. Әйдәгіз.
ясайлы. Akmamıkna kükkele ay buyadik Uyanıp gelip canlarını jıbatik Uyanıp gelip canlarını jıbatik Ağaçında ikenle ayalması Siyi bir geni genle vallası Siyi bir geni genle vallası Ay aylir gına ay aylir ay aylur Şımar tağa şımşakla ay begele Manda kilge şonlarım süvene Manda kilge şonlarım süvene Ayrılabız tuğanlar ayrılabız Ayrılmazlık hallerim bulsaydı Ayrılmazlık hallerim bulsaydı Ay aylir gına ay aylir ay aylur Ey kızlar, eydeniz bir balı gelin. Eydeniz! Biz uramdan bargan şakta, biz uramdan bargan şakta Qarağız ay hay hay Beşirlaşıp barabızla, beşirlaşıp barabızla Dınlağız ay hay hay Beşirlaşıp barabızla, beşirlaşıp barabızla Dınlağız ay hay hay Şangırasın jırları
келген, bu дүнияға біздер келген, буына қалай, хай, хай. Bu дүнияға біздер келген, bu дүнияға біздер келген, буына қалай, хай, хай. Hey! Әлі бір күн сағынарсыз, әлі бір күн сағынарсыз, bu күнәрні ай, хай, хай. Ол шақларда біз жүрмәбіз, ол шақларда біз жүрмәбіз, жырлашыплай, хай, хай. Ол шақларда біз жүрмәбіз, ол шақларда біз жүрмәбіз, жырлашыплай, хай, хай. Жырлашыплай, хай, хай. Җиңүчеләребезне диплом һәм фестиваль билгесе белән бүләкләү өчен сәхнәбезгә Кайбыш районыннан 2014 елның көрәшен шибәрен Алина Давыдованы чакырабыз. Юлия Макарова. Юлия Макарованы котлыйбыз, алкышлыйбыз, дуслар. Багалма фольклор ансамбле шулай ук бүләкләнә. Бүләкләрне югалтмаска инде. Алкышлар тынмый. Диана Леонтьева. Диана Леонтьева шулай ук бүләкләнә. Рәхимет, Диана.
Яш Сәудияр фольклор ансамблі бүләкләнә. Никита Русов. Яш башкаручыбызга алкышлар, дуслар, алкышларыгызны жәлләмәгез. Шундый тырыштылар алар. Инешкәй фольклор ансамблі. Бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Зур рәхмәт сезгә. Шушындай алкышлар белән сезне озатабыз. Рәхмәт. Бәйрәмебезне дәвам итә. Болгар радиосы милли музыка премиясе лауреаты Олина Давыдова. Олина Давыдова, каршы алыгыз. Хәерле кич, исәннәрмесез? Сезгә иң дәртле җырларымның берсен алып килдем. Өземә йөрәгемне, өземә күңелемне киттек бергәләшеп. Музыканы катырак җибәр. Хоп. Йөрәгемдә шытты бүген мәхәббәт бөрелләре. Яратып суларың сипсәң атта хисләр чәчәге. Йөрәк җылылыгың белән аш мәхәббәт ташларың. Савчыклы сөю чәчәген синең өчен саклармы? Үземә, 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 үземә мәхәббәт чәчәгемне. Синнән башка күрә алмыйм якты киләчәгемне. Үземә, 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 үземә күңелләремне. Сулып мәхәббәт чәчәген үземә гомерләремне. Үземә, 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 үземә мәхәббәт чәчәгемне. Синнән башка күрә алмыйм якты киләчәгемне. Үземә, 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 үземә күңелләремне. Сулып мәхәббәт чәчәген үземә гомерләремне. Чәчәген тапты бүген күңелем күбәләге. Хуш исле сөю исеннән башкайларым әйләнде. Сиңа гына бүләк итәм йөрәгем җылылыгын. Адаштырып озак йөрмә миңа илтәр юлларын. Үземә, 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 үземә мәхәббәт чәчәгемне. Синнән башка күрә алмыйм якты киләчәгемне. Үземә, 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 үземә күңелләремне. Сулып мәхәббәт чәчәген үземә гомерләремне. Үземә, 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 үземә мәхәббәт чәчәгемне. Синнән башка күрә алмыйм якты киләчәгемне. Үземә, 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 үземә күңелләремне. Сулып мәхәббәт чәчәген үземә гомерләремне. Кышык бәхет күген пар итеп канатларыны. Күзләремнән аңла иркәм тик сине яратканны. Бары синең өчен ачам йөрәгемнең ишеген. Син якты киләчәгем, син бәхетем бит мине. Бергә! Үземә, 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 ой-хо-хо. Синнән башка күрә алмыйм якты киләчәгемне. Үземә, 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 үземә. Сулып мәхәббәт чәчәген үземә гомерләремне. Давам бергә! Үземә, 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 үземә мәхәббәт чәчәгемне. Синнән башка күрә алмыйм якты киләчәгемне. Үземә, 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 үземә күңелләремне. Сулып мәхәббәт чәчәген үземә гомерләремне. Сулып мәхәббәт чәчәген үземә гомерләремне.
Алинея Давыдова. Зур рахмет, бәйрәм белән. Рахмет бик зур. Biz sizni junduzlarыбыз белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Чираттагы жunduzлар Балтач районыннан. Регионара конкурслар лауреаты, гаилә триосы Рамазан, Таңсылу һәм Айсылу Әсәдуллиннар. Римма Ибрагимова исемдәге талантларны барлар чак районара конкурс фестивале гран-при иясе, халыкара һәм регионара конкурслар лауреаты Игорь Иванов. Каршы алабыз.
Қошаққан башқа, сізні санып сайраған тауышқа. Қырырдегі қошаққан башқа, сізні санып сайраған тауышқа. Көрірдегі қошаққан башқа, сізні санып сайраған тауышқа. Көрірдегі қошаққан башқа, сізні санып сайраған тауышқа. Көрірдегі қошаққан башқа, сізні санып сайраған тауышқа. Жеңүчеләр безне диплом һәм фестиваль билгесе белән бүләкләү өчен сәхнәгә Яшел Үзән районыннан 2016 елның крәшен шибәрен Татьяна Ефремованы чакырабыз. Игорь Иванов. Безнең нәни конкурсантыбызны котлыйбыз һәм алкышлыйбыз. Шулай ук гаилә триосы Рамазан, Таңсылу һәм Айсылу Асадуллиннар. Зур рәхмәт сезгә. Алкышлар белән сезне озатабыз. Бу барлык алкышлар сезнең өчен. Кадерле карындашлар, алдагы җындызлар Сарман районыннан сәхнәдә туым җындызы бөтен Россия конкурс фестивале лауреаты Лиана Антонова. Халыкара һәм регионара конкурслар лауреаты Ойбагыр фольклор ансамбле. Каршы алабыз. Басқан жерде ут шығара эхлеклер дейсіннер. Ойбағыр крешін балалар фольклор ансамблі. Степан Гришка, двигали немножко.
Җиңүчеләребезне диплом һәм фестиваль билгесе белән бүләкләү өчен сәхнәгә Ярчаллы шәһәреннән 2014 елның көрәшен шибәре Алина Әхмәтшина Майорованы чакырабыз. Лиана Антонова. Лиана Антонова, кайнар алкышлар. Шулай ук Айбагыр фольклор ансамбле. Бик зур рәхмәт сезгә, егетләр, кызлар. Алкышлар белән озатабыз сезне. Бәйрәмебезне дәвам итә. Көрәшеннәрнең Бәрмәчек дәүләт фольклор ансамбле солисты, халыкара конкурслар лауреаты Александр Игнатьев. Каршы алабыз. Безнең бергә үткән еллар булсын озын. Ерак әйтмә араларны, якын дустым. Ерак әйтмә араларны, ерак әйтмә. Янарыма син елмаеп, сирәк кайтма. Ерак әйтмә араларны, ерак әйтмә. Янарыма син елмаеп, сирәк кайтма. Безнең әле чәчәк кебек гүзәл чаклар. Мәхәббәтне бездән башка кем саклар? Ерак әйтмә араларны, ерак әйтмә. Зинһар өчен әллә нинди сәбәп тапма. Ерак әйтмә араларны, ерак әйтмә. Зинһар өчен әллә нинди сәбәп тапма. Алдыбызда кара урман, зәңгәр күлләр. Йөри янда, очрый янда, әллә кемләр. Ерак әйтмә араларны, ерак әйтмә. Назлы йөзең, җылы сүзең, салкын әйтмә. Ерак әйтмә араларны, ерак әйтмә. Назлы йөзең, җылы сүзең, салкын әйтмә.
Ләззәтле güzel шешек Шатлык белән бар дөньябыз күмеләчәк Ерак әйтмә араларны, ерак әйтмә Саф сөюне, мәхәббәтне син югалтма Ерак әйтмә араларны, ерак әйтмә Саф сөюне, мәхәббәтне син югалтма Татар рогының киләчәге бар. Александр Игнатьев. Рәхмәт, дуслар, бәйрәмнәр белән. Ничек кенә карасаң да, туым җындызы конкурсының Казанда, менә шушындый зур масштабта үтүе чыннан да бик матур күренеш. Күпме яшьләргә үзләрен күрсәтергә мөмкинлек бирә бит ул. Мәсәлән, 2012 елның Гран-при иясен генә алдык. Эльвира Камалова, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясын тәмамлап, хәзерге көндә керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбленың баш хормейстеры булып эшли. Чыннан да Эльвираны белмәгән кешеләр юктыр, шулай бит. 2014 елның Гран-при ияләре Ләйсән Хафизова белән Лилия Зиханшина шулай ук Казан дәүләт консерваториясы студентлары иде. Бүген инде үзләренең фольклор коллективларын җитәкләп, керәшен музыка сәнгатен бөтен дөньяга тараталар. Татьяна Ефремова, Вероника Барышникова һәм Алена Ахметшина туым җындызы Бөтенрәсәй конкурс фестиваленең беренче дәрәҗә лауреатлары. Шулай ук Казан дәүләт консерваториясында белем алалар. Чыннан да, менә буларны ишеткәннән соң уйларга мөмкин, бәлки шул кадәр күп җиңүчеләр булгач, Казан консерваториясының фольклор ансамблен төзергә кирәктер. Юк, аны төзеп торасы юк. Ул инде бар. Каршы алыгыз, чираттагы җындыз Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе фольклор ансамбле. Каршы алыгыз, дуслар. Сапа яралары, сапа ярай, шеш торайыма карай, гыная караялай, аягайлар килегнәй, кеше
Әфәрин кызлар, җиңүчеләребезне диплом һәм фестиваль билгесе белән бүләкләү өчен сәхнәгә Мамадыш районыннан 2012 елның көрәшен чибәрен Ольга Бачкованы чакырабыз. Эльвира Камалова. Эльвира Камалова бүләкләнә, алкышлар тынмый. Шулай ук Юлия Савельева һәм Адилә Мөбәрәкшина. Татьяна Ефремова. Татьяна Ефремова һәм Лилия Җиһаншина бүләкләнә. Алина Ахметшина Майорова һәм Вероника Барышникова. Һәм Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе фольклор ансамбле бүләкләнә. Кайнар алкышлар кызларга. Әфәрин! Рәхмәт сезгә бик зур. Менә ичмасам мастер-класс күрсәтте кызлар, шулай бит дуслар? Кызларның җырларын тыңлап туймаслык. Чыннан да шулай да, бәлки әле алда чыгыш ясаучылар да алардан да уздырмас, алардан да калмаслар. Каршы алабыз. Балык Бистәсе районыннан килгән җондызлар, Бөтенрәсәй конкурсы лауреатлары Наталья Мелина Новиковлар һәм Алена Харитонова. Булачак йолдызларны каршы алабыз. Мәкшәшәге бигрәк матур урталары теймәле. Мәкшәшәге бигрәк матур урталары теймәле. Бергә булган вакытларны сагынып сөйләр без әле. Бергә булган вакытларны сагынып сөйләр без әле.
Жырлап дала жырлап біз қарайбыз, келешірелер болса елі күйібіз. Келешірелер болса елі күйібіз. Келешірелер болса күйібіз. Жаланы шушылай бірлерге жүрірбіз. Ай люлей, вай люлей. Жаланы шушылай бірлерге жүрірбіз. Біздің қырларыбыз именлік, имен түпкін әйлері игінлік. Имен түпкін әйлері игінлік. Біздерге шушылай жүрішірге, Biresin Xuday жылларға именелік. Ай люлей, вай люлей. Biresin Xuday жылларға именелік. Үсілеріңе киген күлмәгінің тағын қоламадым айшелері. Тағын қоламадым айшелері. Бірлер келе жүри тату жәшік, Кетсін başkalarının iseleri. Ay lüley, ay lüley. Gitsin başkalarının iseleri. Ay lüley, ay lüley. Gitsin başkalarının iseleri. Gitsin başkalarının iseleri. Қадірлі достар, әхәзір қаршы олығыз Қоқмара районы жындызы Бүтін Рәсей һәм Республика конкурслары лауреаты Аида Егорова. Кешелерді барың, хей пешеліге, хейде бізде барыг әлі пешеліге. Су бойында болдырған, шешек отмей қалдырғаны шол. Осқан шықта кірмей қалмап, қадір етмей қалдырмамы шол. Осқан шықта кірмей қалмап, қадір етмей қалдырмамы шол. Hindi mene bizge doğru kile, Hüze bizge jırla bele bir yerege. Fransız yoluk işte de, satıladır bizde de şol. Sizden belen ışraşullar yok ideli istede şol. Sizden belen ışraşullar yok ideli istede şol. Kaylar uğradı, boşula boşula, şümelenleri koydu melen irgeler. Harustan da bir tuğan, virustan da bir
Atın armaz to'ning to'smas esenlikni bil tuğanı şu. Su boyunda baldırgan, şeşek otli kaldırganı şol. Ozgan şıkta kirmey kalmap, kader etmey kaldırmamı şol. Horusan da bir tuğan, lirusan da bir tuğanı şol. Atın armaz to'ning to'smas esenlikni bil tuğanı şol. Atın armaz to'ning to'smas esenlikni bil tuğanı şol. Atın armaz to'ning to'smas esenlikni bil tuğanı şol. Шираттағы номер айрыша біздің қызларның көңіліне хош келер деп ойлаймын. Чөнки бір шығышта шул қадар көп шибер, талантлы егетләрне күргәнегез булган микән әле. Менә алар инде чыга башладылар, йылт карап, елмайып, кошыкларын битеп кенә торалар. Туым Жындызы фестивален ел сайын күзәтеп барушы тамашачылар инде аңлаганнардыр. Сәхнәдә Яршаллы шәһәреннән килгән Жындызлар, бәләкәй дәдәйләр инструменталь ансамбле. Әйдәгез, бәләкәй дәдәйләрне зур алкышлар белән каршы алыйк әле, дуслар. Әйдәгез, дуслар, бергәләп уйнап алыйк! Вот это да! Жақсы ойнарганнар. Слушай, Алмаз, әйдә бір тапкыр ойнап алыйк. Әйдә.
Әйтерәбез түгелме, типтерәбез түгелме, әйтерәбез түгелме, дә типтерәбез түгелме, әйтерүше, типтерүше жалағайлар түгелме, әйтерүше, типтерүше жалағайлар түгелме, опа, сыпырып сал түгелмәсін тарысы, сикіріп игәлі қарап тұрсын барысы, опа, сыпырып сал түгелмәсін тарысы, біздің шалы жігітлер қарап тұрсын барысы. Бәләкәй дәдәйләр, алқышларығыз. Һәм біз құтлау үшін қабаттан Наталья, Милена Новиковларны, Алена Харитонованы һәм Аида Егорованы шулай ук сәхнәгә шақырабыз. Қайнар алқышларығыз астында. Җиңүчеләребезне диплом һәм фестиваль билгесе белән бүләкләү өчен сәхнәгә Сарман районыннан 2014 елның көрәшен шибәре Лиана Антонованы шақырабыз. Алена Харитонова. Алена Харитонова бүләкләнә. Шулай ук Наталья һәм Милена Новиковалар бүләкләнә. Аида Егорова. Аида Егоровны шулай ук котлыйбыз, алкышлыйбыз. Һәм әлбәттә, бәләкәй дәдәйләр инструменталь ансамбле. Әфәрин, бик зур рәхмәт сезгә. Бәләкәй дәдәйләргә шулай ук бирәбез. Без дәвам итәбез бүгенге юбилей кичәсендә. Без кайбер конкурсантларны билгеләп үтергә булдык. Җиңүчеләрне котлау өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгының өстәмә белем бирү бүлеге төп киңәшчесе Семен Петрович Федоров чакырыла. Семен Петрович, рәхим итегез. Котлауларны башлыйбыз. Сүз сезгә, әлбәттә. Арулармы сез, жақыннарым, қарындашларым, сезнең һәммәгезне дә шушы көннәрдә билгеләп үтелүче бәйрәмнәр белән чын күңелдән котлыйм. Балаларны филармоник концертлар залының сәхнәсендә чыгыш ясарга әзерләгән өчен аларның остазларына, балалар сәнгать коллективлары җитәкчеләренә сезнең һәм үземнең исемнән зур рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Балаларның уңышлары белән алар белем ала торган уку йортлары җитәкчеләре генә түгел, башка дәрәҗәдәге уку йортлары да кызыксына. Шулар арасында Казан театр училищесы директоры Гыйлымхан Хади улы Мубаракшин. Һәм алар үзләренең номинацияларын билгеләгәннәр. Әйдәгез номинацияларны тапшырабыз. Иң яхшы этник костюм дипломы белән Милена Новикова бүләкләнә.
Milena Novikovаны biz sahnabizning turine chaqiramiz. Kreşin халық жырларын ең оңышлы башқарушы номинация арасында жеңуші итеп Сандуғаш фольклор ансамблін Қазан театр училищесі белгілеп өте. Жетекшісі Петр Утяганов. Һәм ең еш солист диплома. Кім келегір екен? Hürmetli tomoshachilar, mana men o'zim 25 yil davrində Tatariston varislari birligi degan respublika ijtimoiy uyushmasi bilan yetakchilik etam. Mana shu uyushma ismidan, shu yubiley konsertida qatnashuvchi eng yosh qatnashuvchi etib Angelina Salganova belgilanadi. Yetakchisi Regina Salganova. Bek zo'r rahmat sizga, Semyon Petrovich. Шушы сәхнәдә чыгыш ясаган һәрбер кешегә керәшеннәрнең гореф-гадәтләрен, җырларын өйрәнүдә, башкаларга җиткерүдә зур уңышлар телик. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Үзегезгә зур рәхмәт. Безнең җиңүчеләребезгә кайнар алкышлар. Борис, туым җындызына быел ничә ел булды? Ничек инде ничә ел булсын? 10 ел әлбәттә. Әлбәттә, бик дөрес, 10 ел. Һәм хәзер чыгыш ясаучы коллективка да быел 10 ел тула. Алар бөтен Рәсәй һәм халыкара конкурслар лауреатлары. Аларның чыгышлары Казан, Татарстан эчендә генә түгел, Рәсәй һәм чит илләрдә дә зур уңыш белән уза. Кем дип уйлыйсыз, дуслар? Кем инде ул? Бик дөрес. Дөрес. Син беләсеңме, ерак 2009 елда 10 ел элек әлеге коллектив беренче чыгышын нәкъ менә Туым җындызы фестивалендә күрсәтеп, дипломант исеменә лаек була. Сәхнәдә керәшеннәрнең Бермәнчек дәүләт фольклор ансамбле сәнгать җитәкчесе, Татарстанның ат казанган артисты Эльмира Кашапова.
yumaqların. Dövlət folklor ansambli. Җиңүчеләребезне диплом һәм фестиваль билгесе белән бүләкләү өчен сәхнәгә Мамадыш районыннан 2010 елның көрәшен шибәре, Республика көрәшен оешмасының Бәрәкәт яшьләр бүлеге җитәкчесе Алиса Спиридонова чакырыла. Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбленә диплом һәм кайнар алкышлар, дуслар.
Кадерле карындашлар, әйдәгез әле тагын бер кат кайнар алкышларга күмеп, бүгенге фестивалебездә катнашучыларны чакырыйк. Керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле. Хәзинә гөсләшүләр ансамбле, Мариэл Республикасы. Лариса Горшунова, Питрәч районы. Алкышлыйбыз, дуслар, алкышлар тынмый. Җомга көн фольклор ансамбле. Бәләкәй дәдәйләр инструменталь ансамбле, Ярчаллы. Аида Егорова, Кухмара районы җындызы. Нәҗип Җиханов исемдәге Казан дәүләт консерваториясе фольклор ансамбле. Алабуга шәһәреннән килгән җындызларны алкышлыйбыз. Сарман районыннан килгән җындызлар. Балык бистәсе районы җындызлары. Кайбыш районыннан килгән җындызларыбыз. Алкышлар тынмый, дуслар. Балташ районыннан килгән җындызларыбыз. Зәй районыннан килгән җындызлар. Тукай районы җындызлары. Мамадыш районыннан килгән җындызлар. Түбән Кама районы җындызлары, алкышлыйбыз. Әйдәгез әле тагын бер кат бүгенге җиңүчеләребезне онытылмаслык алкышларга күмик. Bu yaş yıldızlar bik üzənçəliklə qabatlanmaz. Kişi bu rəxətlənib məңə tavışığız bilən ləzzətləndirdiniz. Rəhmət sizə bik zor. Шуннан да катнашучыларга һәммәсенә дә зур рәхмәт әйтәсе килә. Кайнар алкышлар аларга. Керәшен җырларын өйрәнеп, буыннан буынга тапшырып, саклап барыгыз. Киләсе еллар яңа йолдызларны ачсын. Зур уңышлар, шатлык, сөенүчләр китерсен. Рождество бәйрәм белән сезне, дуслар. Thank you.
2019 фестивалендә очрашуларга кадәр исән имин булыгыз. Сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.